Исәнмесез, каләмдәш дусларым. Бүгенге сөйләшүебезне эпик әдәбиятны оештыру принципларына багышлыйбыз. Бик сәер яңгырый микән бу оештыру принциплары дигән сүз, шуңа да карамастан оештырмыйча булмый. Һәр әсәрне язганда язучы иң элек ниндидер бер нигез кагыйдәләргә, кануннарга, принципларга таянырга тиеш була. Нәрсәдән башлана әдәбият? Шул ук менә роман, повесть, хикәя, новелла, башка төрле жанрларда әлбәттә теманы билгеләү. Әлбәттә темага кадәр хәтта идеяны билгеләү. Нәрсә бурыч исенә? Нәрсә турында язасы килә? Нәрсә идея була? Тема инде ул нәрсә турында. Һәм мотив китә, мотивация, мотивлаштыру китә, һәм башка төзү, һәм башка оештыру принциплары. Әйтик менә идея, тема, мотив. Аны мотивация килә, мотивлаштыру килә. Менә шушылардан башлап җибәрик әле бүгенге сөйләшүебезне. Әйтик, эпик иҗатны оештыру принциплары. Мисаллардан башлыйк. Еш кына идея белән теманы бутыйлар. Укучылар гына түгел, язучылар да бутый. Бик тәҗрибәле авторлар да бутыштыра, чөнки нәрсә турында язасың дисәң, сөйли башлай ниндидер бер проблеманы. Яки анда нинди проблемага багышланган дип әйтсәң, менә хатын-кызлар проблемасы. Хатын-кызлар проблемасы була алмый. Хатын-кызлар темасы була ала. Авыл темасы була ала. Мәхәббәт темасы була ала. Проблема идеяга алып килә. Ягъни идея ул проблема. Идея менә шушы темадан килеп чыга торган фикер. Әйтик, менә бу әсәр нигезендә хатын-кызны гаилә деспотизмыннан азат итү идеясе ята дигән менә укыганым бар. Ягъни чынлап та гаилә деспотизмыннан азат итү идея. Ягъни шундый фикер, шундый максат, шундый проблема бар. Бу идея була. Темасы хатын-кыз темасы, хатын-кызлар темасы дип әйтик инде. Менә шуңа күрә тема белән идеядә ул шундыйрак проблематикада аерма бар. Һәм менә тагын бер әйбер бар. Мотив. Мотив шулай ук әсәрне оештыручы көч. Әсәрнегә ниндидер бер итәргеч бирүче, аны алга әйдәүче көч. Мотивның латиндагы мәгънәсе ул двигатель дигән сүзне. Хәрәкәтләндерүче, итәргеч бирүче, көч бирүче дигәнне белдерә. Мотив. Хәтта мотив ул башка сәнгать жанрларында да кулланыла. Ул әйтик, рәсем сәнгатендә дә бар ул, музыка сәнгатендә, башка сәнгатьләрдә дә бар. Мотив димәк уларга да карый. Бу итәргеч бирүче көч. Менә хәзер нәрсә ул мотив, ачыклап китик. Мотив ул темадан, идеядан аерыла әлбәттә, аңлашыла инде. Ул кичерәк формадагы итәргеч, кичерәк күләмдәге һәм кичерәк үзенең рәвеше белән дә, үзенең урыны белән дә, язмышы белән дә шушы әсәр ичендәге бөтенләй кичерәк роль уйный инде ул мотив. Чөнки мотивлар бик күп булырга мөмкин, идея бер генә, тема бер генә, мотивлар бик күп булырга мөмкин. Ләкин барыбер дә шушы теманы, идеяны ачканда бер төп мотив килеп кергән мөмкин. Машинаның үзенең двигателе булган кебек, шушы бер мотив. Әйтик, менә мәсәлән, мисаллардан ныграк аңлашыла инде ул. Әйтик, безнең каһарманнарыбыз, геройларыбызның кабер өстендә чәчәкләр үсеп чыга. Бу борынгы дастаннарда килүче мотив. Ул инде безнең бөтен урта гасыр дастаннарыбызда бар, инде ул хәтта Җәлилдә дә бар, яңарак шагыйрьләребездә, ул инде Нурай Арсланда да бар, һәм башка бик күпләрдә бар. Бу мотив. Ягъни кеше үлми. Аның хәтере, аның батырлыгы, аның язмыш чәчәк булып чыга. Ягъни кешенең үлемсезлеге турында, каһарманның героyның үлемсезлеге бу мотив була һәм шушы төп идеягә, темага хезмәт итә. Күрәсезме? Төп мотив әйбәт сайланган, бик көчле мотив. Бу. Әйтик, менә хайваннар алдында музыка уен коралында уйнау мотивы. Ул мотив. Менә каядыр күрсәк, ул беренче плагиатлык та түгел.
Чөнки аның бит мәгънәсе нәрсәдә? Идеясе нәрсәдә? Анысы икенче әйбер. Бу мотив кына бу. Бу оештыру принцибы гына. Шуңа күрә менә минем дәсәрем бар, бүреләр һәм Иоганн Себастьян Бах дигән әсәр бар. Менә шунда Линар исемле малай каршына бүреләр йөри чыга һәм безнең егетебез шушы скрипкада уйнап бүреләрне таң калдыра дип әйтик инде. Җәй эчендә, ләкин таң калдырмый, шушы музыка, кышкы сукмактагы музыка аларны туктап калырга мәҗбүр итә һәм егет исән кала. Менә бу шушы мотив хикәяне хикәя итә. Аның ул двигателе булып тора. Менә шуңа күрә әйтик, менә безнең татар әдәбиятында бик күп кыз урлау мотивлары, төрки әдәбиятларда да бар, әйтик, башка бик күп мотивлар бар. Мәхәббәт мотивлары безнең мәхәббәттә анда ишмак, әйтик, мотивы, ул мотив бу чиракта. Чөнки ишмаклар күп, ләкин аларның бит мәгънәләре башкача. Кайсы мөһим, кайсы? Менә шуңа күрә ул мотивларны аера белергә кирәк һәм сөйләй белергә кирәк. Тапталган булса да ярый, сиңа бит яңа сулыш өрәсең, яңа мәгънә өрәсең, яңа идея бирәсең. Инде мотивлар ике төрле була. Берсе аның менә шушы күренеш мотивы, вакыйга мотивы, ниндидер бер хәл, әхвал. Икенчедән мотив предмет мотивы була. Шу бер предмет мотивы да әсәргә двигатель була ала. Әсәрнең ичке җаны була ала. Мәсәлән, әкиятләрдән килүче әйбер агуланган алма. Алма бик көчле символ инде, ул код рәвешендә. Менә шуңа күрә агуланган алма кешене шулай ук афәткә алып барган микән, кемдер коткарырга тиеш һәм башкалар. Сары чәчәк, икенче төрле мотивлар да бар, юрау мотивлары. Сары чәчәк кайгыга, ялгыз аккош аерылышуга һәм башкалар һәм бу символлар, татарның үз милли символлары шулай ук әсәргә көч бирә ала, җан бирә ала. Һәм шушы символлар гел укучының башында тора, әсәр барышында. Менә шуңа күрә мотив композициянең җаны, сюжетның йөрәге дип әйтергә була. Менә язып куйганмын шулай. Чынлап та шулай ул. Монда инде двигатель дигән инде бер урыс сүзе кертергә кирәк тә ул хәтта. Җан, йөрәк. Бар әле менә мотив белән шашырак шушы тамырдан булган мотивация дигән әйбер бар. Мотивлаштыру. Нигезе шушы ук барыбер, оештыру, аңа көч бирү, мотивлаштыру ул ышаныч бирү дигән сүз. Ягъни логикасын тәэмин итү. Әсәрнең логикасы булырга тиеш бит. Әдәби логикасы, иҗади логикасы булырга тиеш. Тормыштан алган, типиклаштырып тормыштан алган вакыйганы әле үзенең дә яшәү логикасы булырга, үсү логикасы булырга мөмкин. Менә шушы әсәрнең ышандыру көче һәм ышандыру көчен тәэмин итә торган көчле логика, тормыш логикасы, яшәү логикасы, соңына ул иҗат логикасы инде ул мотивлаштыру була. Ягъни дәлилләү, мотивын табу, ышандыру дигән мәгънәдә. Мотивлаштыру бик мөһим чәчмә әсәрдә. Әгәр син кичкенә фальш кулланасың икән әсәрдә, фальш, ялган, яки шак кына тормышта булмаган хәлне шулай дип исбатларга тырышасың икән, укучы синең әсәреңне укымый башлый. Куя һәм алмый башка. Чөнки ул синең фальшны тоя. Менә шуңа күрә ышандыру көче булырга тиеш абсолют дәрәҗәдә. Чәчмә әсәрдә дә, гомумән һәрбер әдәби әсәрдә дә. Менә шуңа күрә логика, иҗат логикасы, тормыш логикасын нанда көчлерәк булырга тиеш хәтта. Тормыш логикасы ул төрлечә булырга мөмкин. Чөнки гомердә дә бер генә мәртәбә кабатлана торган вакыйга булырга мөмкин. Аңа ышанып табыта булмый. Әсәрдәге логика булырга тиеш типиклаштырылган логика. Шуңа күрә ул ышандырырга тиеш. Хәтта әкияттә дә кеше җылап утырырга тиеш, ышанып. Ниндидер бер көлкілі әсәрдә дә кеше біраз кенде уйдырмай икәнен. Бары бір шарқылдап, рәхәтләнеп, күлеп утырырга тиеш, ышанып, җаны тәне белән. Менә шуңа күрә мотивлаштыру, ягъни ышандыру кеше, дәлил кеше, әдәби әсәрдә, бигрәк тә чәчмә әсәрләрдә, чөнки шигырь настроение белән дә укучыны дулкынландыра ала. Ә син бары тик ышандырып кына дәлил кешене ышандырып кына дулкынландыра аласың, елата аласың, көлдерә аласың. Менә шуңа күрә прозаның җаваплылыгы бик көчле. Хикәямы, новелламы, романмы, повестьме, ул әлбәттә ышандырырга тиеш. Һәм бу очракта инде иң мөһиме әлбәттә типиклаштыру. Типиклаштыру.
типиклаштыру инде менә шушы бер инде тормышта булган вакыйгаларның уртак бер рәвешен булдырып ышандыру, чөнки һәр кеше ышансын өчен меңәрләгән вакыйганың бер ниндидер бер рәвешен табырга кирәк, берләштереп. Менә монда инде тормыш тәҗрибәсе кирәк. Язучы бик акыллы, мудрый һәм ихлас булырга тиеш. Мотивация, мотивлаштыру ул ихласлык турында сөйли. Чөнки тормышны ихлас кабул иткәндә генә ихлас биреп була. Шуның белән дәресебез тәмам, уңышлар.